Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 19 ноябрьгә туры килгән җомга көнендә сезнең белән туры эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Милләт ул тышкы кыяфәткә генә чыгып калмыйча, кешенең холкында, эш-гамәлләрендә дә ачык чагыла дигән бер фикер иясе. Бүгенге кунагыбызның да татарлыгы аның бөтен барлыгыннан чагылып тора. Аны хәзер татарның Илон Масксы дип йөртәләр. Белмәгәннәрнең исенә төшерәм, Илон Маск, финанслар һәм технологияләр өлкәсендә революция ясаган Америка инженеры, дөньяның иң бай кешесе. Надир Таһир улы Баһавиев 1983 елның 8 сентябрендә Казанда туган. Икенче татар гимназиясен тәмамлаганнан соң Казан авиация институтының авиатөзелеш факультетында өч ел вертолетлар төзергә өйрәнгән. Әмма өченче елдан соң гаиләсе белән АКШка күченеп китә. Америка Кушма Штатлар армиясендә башта рядовой булып хезмәт иткән, ә Эмбри Риддл аэронавтик университетын тәмамлагач, Милли гвардиядә офицер булып хезмәт иткән. Беренче эше Piper Aircraft, аннан соң Masten Space Systems һәм XCOR Aerospace компанияләрендә эшләгән. 2013 елда үз компаниясенә Bagaveyev Corporation-га нигез салган. Тарихтагы беренче булып өч яссы басучыда 3 D принтерда ясалган ракета этәргечендә эшләгән ракетаны җибәргән. Хәзер Казанга кайтып, үз конструкторлар бюросын ачып, авылны һәм шәһәрне тоташтыра торган электр авиациясен үстерергә, күп мәртәбә кулланыла торган бер баскычлы орбиталь ракета төзергә омтыла. Хәерле көн, Надир әфәнде. Исәнмесез, Минназир абый. Вакыт табып, студиягә килүең өчен беренчедән бик зур рәхмәт, ерак җирләрдән кайтып. Икенчедән, ник кайттың дип әйтмиләр безнең татарда, әйме? Чөнки ул синең туган җирең, ватаның Казан. Мин сорауны икенчерәк төрле итеп куям. Татарда рәхәт булса да торган җир, сагындыра туган җир дигән бер әйтем бар. Бу әйтем хаклыкка туры киләме? Чөнки бүгенге яшьләр э, кайда рәхәт, шунда ватан дип әйтергә яраталар. Ватан дигән төшенчә ничектер икенчерәк планга күчте. Бу өлкәдә ничек сез бу мәсьәләдә? Кайда рәхәт, шунда ватанны алсам, мин дә Америкада рәхәт булды, рәхәт булгач нәрсә эшлисең? Рәхәт булгач ватанга кайтасың. Һәм шул ук вакытта мин Америка Кушма Штатларында бер вакыт икенче ракетаны төзегәндә уйладым, мин моның белән теләсә кайда шөгыльләнә алам бит, дип уйладым да. Нигә мин монда утырам, нигә мин үземнең татарларым белән Ак Кирмәндә түгел, ник чәй йортында өчпочмаклар ашамыйм дип уйладым да, менә кайтырга булдым. Анда ничектер әкренләп кибә башладым кебек. Ә монда кайтып, яңадан бөтен татар рухын үземә сеңдереп, бик шатмын. Кайтуыма. Менә кибә башладым дигән сүз әйттегез, инде сез аның бер әңгәмәгездә әйтәсез. Кеше ниндидер бер дәрәҗәгә җиткәннән соң резинага әйләнә дип әйтәсез, димме? Күңеле ката дигән сүз. Бездә андый сүз бар, татарда тире тиресе калыная дип әйтәләр. Менә кайчан барлыкка килә кешедә шундый? Ул бит хәзер еш күзәтелә. Күрше күршегә керми дип әйтәбез инде хәзер, димме? Ниндидер әзрәк кенә татар атка менсә, атасын танымый дип әйтәбез, әзрәк кенә байлык тупласа, икенче төрле карый башлый кешегә, карашы үзгәрә дип әйтәбез. Менә кайсы вакытта шундый үзгәреш була кешедә? Минемчә, ул төрле кешеләрдә төрле вакытта була ала. Кайбер кешеләр мәктәптә үк дөньяда ничектер разочароваться итә ала да һәм ниндидер бер халәттә ката. Икенчесе эштә аны үсүдән туктаталар да, ул ярый, мин мондый форманы алам диләр. Мин үзем катмаска тырышам, шуңа күрә минем дөнья һәрвакыт бераз гына үзгәрсә, ул бик яхшы дип уйлыйм. Шуңа күрә мин бер формада катырга уйламыйм һәм яңадан һәрвакыт ниндидер яңа өлкәләрдә ниндидер казанышларга ирешергә тырышам. Менә бу катмау һәм битлек кимәү ул җанга барыбер авырлык тидерә торгандыр. Чөнки кайберәүләр әйтәләр, бу безгә бу кырыс дөньяда яшәр өчен кирәк мондый маска дип әйтәләр. Минемчә, ул уңайсыз уңайсызрак, бер формада кайтсаң, сиңа уңайлырак, әмма син кеше формасын югалтасың. Миңа бер вакыт төш килде, анда әллә нинди мондый кешеләр, тегенди кешеләр, шул инде бер формада каткан кешеләр, алар ямьсезләнә дип уйлыйм. Шуңа күрә сиңа бераз уңайсыз булса да, һәрвакыт яңа нәрсәне өйрәнү авыр ул. Өйрәнсәң, һәрвакыт яшь буласың, һәрвакыт ниндидер яңа нәрсәләргә. Һәм күңелең катмый булып чыга инде, димме? Чөнки тире калынаю бер нәрсә, ә күңел кату бөтенләй икенче куркыныч нәрсә. Яңа музыка, яңа профессияләр, яңа хоббилар, һәм бәлки яңа дуслар, искеләрне онытмыйча яңа дуслар ясау да мөһим. Космос ул иркенлек, чиксезлек дисез сез, димме? Һәм татарга тез профессия юнәлеш дип әйтәсез? Менә моны раслап күрсәтегез әле. Минемчә, татарда ике компонент бар. Берсе болгар компоненты, ул инде бер җирдә утырган, авыллар ясаган, үскән. Икенчесе ул Чыңгыз хан белән килгән шул иркен атларга утырып далаларда очкан татарлар. Минемчә, безгә хәзер шул шунысын искә төшереп, космос ул яңа дала дип уйларга кирәк. Безгә әле космоска чыгарга, Айга барырга, Марска барырга, аннан соң инде мин уйлыйм, 50 елда мин иң иң зур корабльне, йолдызатны, звездолетны төзеп, инде я үзем анда утырырмын, я картаеп үлсәм, балалар утырып башка йолдызларга омтылырлар дип уйлыйм. Менә бу йолдызга очу турында хыяллану, шуннан соң термо-төш реакторы булдыру, электр белән эшли торган авиацияне булдыру, болар менә без гадәти кешеләр күзлегеннән караганда буй җитмәс хыял шикелле тоела. Сез ничек уйлыйсыз, менә кайда хыял һәм кайда чынбарлык, аның чиге кайда булырга мөмкин? Бәлки бераз тарихка карасак, элек бит электр тогы булмаган, авиация булмаган, интернет булмаган, лазерлар булмаган, атом-төш реакторлар булмаган. Алар бөтенесе барлыкка килгән. Шуңа күрә яңа нәрсәләргә шундый ук оптимизм белән карарга кирәк. Һәм без ниндидер цивилизациянең кырыенда түгел, хәзер дөнья үзгәрә һәм Казан һәм Татарстан дөньяның уртасында була ала. Шуңа шуның өчен безгә бераз кыюрак булырга кирәк, шоссе белән складларга инвестицияләрне генә түгел, биналарга гына түгел, ә шул инновацияләргә инвестицияләр ясарга тиешбез. Термотөш реактор әле ясалмаган, без аны ясасак, без инде бөтен дөньяга арзан чиста энергия бирә алабыз. Космоска чыгу ул Кытай белән Америка белән Рәсәй генә түгел, ул татар эше дә була ала. Без бит космодромны Казахстанда төзи алабыз, Кырымда төзи алабыз, Сомалида төрекләр белән төзи алабыз. Бу бөтен мөмкинлекләр бездә бар, безгә үзебезгә ышанырга кирәк. Шуннан яшеннән курккан шайтан дигән шикелле безнең халыкта бит атом станциясе төзү куркынычы янаганнан соң халык бердәм күтәрелеп чыгып, хакимият тә аны яклап чыгып, ул инде хәзер бүген туктатылды һәм бөтенләйгә туктатылгандыр дип уйлыйлар. Чөнки кешедә безгә Атом төш дигәндә теге курку хисе бар һәрвакытта да. Нурланыш, үлем җитем. Менә бу термотөш э, реакторы дигәндә дә э, халык ә кая куябыз нурланышны? Тагын бу җегет безгә нәрсәдер э, безгә зыянлы әйбер тәкъдим итә дип уйлап куймаслармы дип әйтәм бүген. Беренчедән, мин дә атом төш реакторларга каршы, әмма термотөш реактор ул чиста реактор, атом төш реактор ул пычрак реактор. Мин дә аларга каршы, әмма без термотөш реакторларын төземәсәк, атом-төш реакторлар барыбер килә. Без бөтен урманнарны яулыкка яндыргач, бөтен газ һәм нефть беткәч, бездә башка ысуллар юк, ул кояш энергиясен алу я атом-төш реакторларын төзү. Шуңа күрә барыбер инновация рискларны алып, термотөш реакторларны үстерергә кирәк һәм тормышка ашырырга кирәк. Һәм алар чиста, һәм алар калдыкларны, радиоактив калдыкларны калдырмыйлар. Шуңа күрә рискларны алырга кирәк һәм кыюланып атом төш белән термотөшне аермасын өйрәнергә кирәк. Берсе ул уран белән плутоний, икенчесе ул водород һәм чиста элементлар. Казаннан Америка китү нинди авырлыклар китереп чыгарды? Менә татар баласы, татар гимназиясендә укыган, икенче татар гимназиясен тәмамлаган кеше. Аннан соң әле татар мәктәбеннән соң иң шәп дип әйтәбез инде техник университетка керү Казан авиация институтына. Аны тәмамламыйча китеп барганда менә сез нинди уйлар белән киттегез? Авыр булмасмы? Тел белү проблемасы килеп чыкмадымы менә? Ничек үттегез? Андый курку булмаган иде бездә әле. Икенче татар гимназиясендә америк, американ укытучысы булган иде, шуңа күрә без инглиз телен яхшы практикалашкан идек. Һәм Америкада беренче эшем махсус машиналарны сатып инглиз телен өйрәнү эше булган иде. Ул мине берничә нәрсәгә өйрәтте, аннан соң мин шунда ук армиягә киттем бер-ике айдан соң. Армиядә инде төрле кешеләр бар, кайберләре инглиз телен бик начар белә, мәсәлән, испан халыклардан килгән кешеләр. Шуңа күрә анда инглиз теле, әлбәттә, бик гади, әмма дусларны ясыйсың, аралаша башлыйсың да. Сөйләм, сөйләм телен өйрәнергә була инде, әйе? Әйе, ул авыр түгел. Син мохиттә булсаң, ул сиңа барыбер сеңә. Ә уку? Уку бит безгә курсалар Америкада бик зур акчалар түләп укырга кирәк икән дип. Анысы шулай, университетлар төрле бар, теге бюджет, бюджетный кебек университетлар да бар, анда инде университет синең өчен түли, аның өчен син я спортта зур казанышларга ия булырга тиеш, я бик яхшы итеп укырга тиеш. Мин хәрби булгач, минем өчен дәүләт түләгән һәм мин университетны бетергәч инде офицер булып хезмәт иттем. То есть армиядә хезмәт иткән кешеләргә бушлай укырга керү мөмкинлеге бирелә, әйеме? Әйе, монда университетка армиягә бармас өчен керәләр, тегендә армиягә университетка керер өчен керәләр. Аерма бар икән шул, әйе. Син чамалыйсың бит инде, космос өлкәсе бездә бигрәк тә ракета төзү өлкәләре ул дәүләт кулында һәм хәрбиләр кулында. Әйе. Ул әлбәттә Америкада да шулайдыр дип уйлыйм мин. Ләкин Маск безгә аның икенче ниен күрсәтте, анда шәхси кешеләр кулында да булырга мөмкин икән. Безгә бит әле алар килеп җитмәгән. Менә бу авырлыклар безгә дә, бездә синең менә бу хыялларыңны тормышка ашырырга комачауламас дип уйламыйсыңмы? Комачаулар дип дөресрәге. Миндә андый Куркулар бераз бар иде дип уйлыйм, әмма алар әкренләп юкка чыга. Америкада да иң беренче итеп космоска 2004 елда Берт Рутан һәм аның компаниясе Scaled Composites Spaceship One-ны болай космоска сикерткән. Һәм дәүләт аңа әкренләп карап, ярый, бәлки аны шул частный кулларга бирсәң, ул куркыныч түгел дип уйлады да, ул хаклы, анда бернинди дә куркынычлар барлыкка килмәде. Әйе. Минемчә, Татарстанның үз юлы була ала һәм без көчле итеп, юк, бездә космонавтика үсә дип әйтә алабыз. Федераль центрга да андый нәрсәне әйтә алабыз. Бездә машина төзелеше бар, судостроение бар, самолетлар, вертолетлар төзелеше бар. Ракетостроение ул логик рәвештән киләсе бер адым. Ул булмаса, бәлки без конструкторлар бюросын төзеп, башта шул электр авиацияне төзергә, вездеходлар төзергә, Һәм термотөш реакторы төзергә тиеш без дип уйлыйм. Һәм инде әкренләп репутацияне ясап, инде космонавтикага монда булмаса, яңадан без, мәсәлән, төрекләр белән бергә Сомалида космодром төзи алабыз. Ул эшне Казанда да ясарга була, башка илләрдә дә ясарга була. Менә, әлбәттә, без теге гадәти кешегә моны аңлау авыр. 3D принтерда ракетаның этәргечен, двигатель дип әйтәбез инде без, әйме? Бастырып чыгару, бастыру дип әйтәбез инде. Ясау җыю түгел, әйме? Детальләрдән җыю түгел, ә бастыру. Әйе. Ни бастырган шикелле. Менә бу Технологияне бездә дә кулланып буламы? Һичшиксез. Двигательләр, этәргечләр генә түгел, әмма башка нәрсә өлкәдә дә. Әйе, ул бик файдалы технология, аны шул ук вертолет төзелештә, машиналар төзелештә, нефтехимиядә. Теләсә нинди җирдә насос булса, анда турбиналар ясала, турбиналарны иң җиңел итеп шул өч ясылык, өч ясылык басучылар белән ясау иң арзан. булып чыга. Һәм теләсә нинди деталь, өйдәге детальләр, машинада кулланган детальләрне бөтенесен 3D принтерларда ясарга була. Һәм шул, мәсәлән, минем дә яңа 3D принтер проектым бар. Үз 3D принтерны ясау өчен компанияне ясарга була һәм алар иң яхшы алман принтерлардан да арзанрак һәм зуррак һәм яхшырак була ала. Бездә, безнең җирлектә, Татарстанда Made in Татарстан дип әйтә алабыз без аны. Димәк, кулланыш таба алу мөмкинлеге бар Татарстанда? Һичшиксез. Теләсә нинди җирдә станок кулланса, анда 3D принтер да кулланыла ала. Без инде Иннополисны үзебездә төзегән Иннополисны, басуда төзегән, нольдән төзегән Иннополисны АКШтагы Кремний үзәге шикелле булырга тиеш дип барабыз инде үзебезчә, әйме? Менә аны шул дәрәҗәгә җиткерү өчен нинди шартларның булуы шарт дип әйтәбез инде, әгәр дә бу очракта тагын сүзмә сүз китте. Минемчә, ул артык ерак булырга тиеш түгел, ул югары Осланда булырга тиеш. Теләсә кайчан паромга утырып Казанга киләсең. Әлбәттә, Иннополистан да монда килү ул күпме, 50 минутмы, 30 минутмы. Тик анда ул кечкенә бер шәһәр һәм ул бик, бик кечкенә инде. Аның Казан белән бәйләнеше юк. Ә менә Югары Осланда я Казанда якынрак булса, Ярның теге ягында гына була, Әйе, димме? кеше, ә мин концертка киттем дип әйтә дә, паромга утыра да концертка бара. Я дуслар белән күрешеп, я Кирмәнгә бара, я Бауманга, я Кремлевскийга барып, дуслар белән күрешә. Миндә бер иптәш бар анда, ул әйтә, мин анда башка эшли алмыйм дип. Казанга китапханәгә килеп, китапханәдә эш, эшләргә. Эшләргә түгел, ә компьютерда эшләргә инде көне буе тегендә эшләп булмый, монда килеп эшләргә. Шуңа күрә аны якынрак төзергә кирәк. Мин үзем уйлыйм, үземнең конструкторлар бюросы булгач, ниндидер бер кампусны ясап, мин аны Югары Осланда ясар идем. Минемчә, ул иң яхшы урын. Казанга да якын һәм шул ук вакытта бераз ераккарак, анда тавышлар әзрәк. Тышкы тавышлар әзрәк. Космос, сез әниегезгә, әниегез сезгә бер вакытны болай дип әйткән икән. Улым, җирдә сиңа урын беттеме, нишләп син космоска ыргыласың, йолдызларга ыргыласың дип әйткән. Һәм син анда шул вакытта җавап биргәнсең икән әниеңә. Миңа кечкенә вакытта, бала вакытта йолдызлар турында әкият укымаска кирәк иде сиңа дип. Кайдан башланды дип сорамакчы булам. Әниегезнең әкиятләреннәнме бу космос? Әтиегезнең технаридан ничектер этәргеч булдымы? Нилек кайдан килде бу? Икесе дә, әтием дә инженер, электр инженеры булу һәм әнинең музыкасы да, һәм бәлки татар булу да ул далада атта чабып, күккә карап, йолдызларга карау безнең мең еллык хәтергә сеңгәндер. Әйе, әйе, без бик кызыксынучан халык. Мин, мәсәлән, Чехиядә булдым, чехлар кызыксынучан халык түгел. Аларның авылы бар, Кечкенә урманы бар, басуы бар, вепровый колены бар ашарга, башка аңа бер нәрсә дә кирәкми. Ә безгә атка утырып, анда нәрсә бар икән дигән кызыксыну һәрвакыт бар. Шуңа күрә шул бөтенесе бергәләп һәм Советлар Союзында үскәндә космос бөтен җирдә булган иде бит. Мин шул Советлар Союзының сеңүен әле җибәрмәдем, шуңа күрә Сезгә дә эләгеп калды ул нәрсә, әйеме? Әйе. Тәрбия һәм белем. Минем өем янында шул Ту-144 тора, зур самолет, беләсездер, Каида. Ул искиткеч матур, мин аның янында фотолар төшәм, ул аңа карыйм, ул шедевр кебек нәрсә минем өчен. Кайбер кешеләр фотоларга, рәсемнәргә карый, мин шул шедеврга карыйм. Димәк, синдәге пассионарлык, теге энергия ташып тору, менә мондый хыялыйлык та шул безнең халыктан каннан килә торган дип әйтмәкче буласың инде син, әйеме? Минемчә, татарның пассионарлыгы әле башлана гына. Кешеләр уйлый, ә, ул бетә-бетә. Юк, ул бәлки башка халыкларныкы бетәдер. Безнеке ул әле башланды гына. Безнең беренче дәүләт ул ТАССР. Ул Болгар иле түгел, Каганат түгел, Казан ханлыгы түгел, ул ТАССР, ул беренче дәүләт. Татарстан Республикасы. Яңа тарихтагы. Әйе, татар дигән сүз дәүләттә ТАССРда гына барлыкка килгән. Татар дәүләте дигән нәрсә аңа кадәр булмаган. Болгар булган, Казан булган, Төрки каганат булган, Алтын Урда булган, ә татар нәрсәсе әле булмаган. Шуңа күрә безнең пассионарлык әле бөреләр генә. Без әле, безнең яфракларыбыз да әле барлыкка килмәгән. Ихлас җавапларыгыз өчен, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Әңгәмәбез арагына, азагына якынлашып килде. Ләкин бу әле безнең соңгы әңгәмәбез булмас. Сезнең белән очрашып, яңадан болар турында сөйләшербез. Рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бөек булудан курыкма, шул рәвешле син башкаларга да юл ачасың, дигән бер фикер иясе. Америкага китеп, дөньяны шаккатырырга өлгергән татар егете Надир Баһавиев белән бер утыруда гына сүзебез бетмәде. Сөйләшүнең дәвамын киләсе җомгада тыңлагыз дигән теләк белән бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.